Бүген радио һәм элемтә тармагы хезмәткәрләре көне. Моннан бер гасыр элек 1895 елның 7 майында кешелек дөньясында радио дәвре башлана. 1927 елның 7 ноябрендә радио алгычлардан «Тыңлагыз, Казан сөйли» дигән сүзләр яңгырый. 94 еллык бай тарихы булган Татарстан радиосы хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен яраткан хезмәттә зур яңалыклар белән каршылый. Татарстан радиосы телебез чисталыгы сагында. Татар телен камил дәрәҗәдә өйрәтүдә аның зур тәҗрибәсе бар. Шул рәвешле Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән бергәлектә Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе 4 радиопроектны гамәлгә ашыра. 2021 елның 7 майы безнең өчен аеруча дулкынландыргыч ни өчен дигәндә без инде бу бәйрәмгә быел зур яңалыклар белән килдек. Менә тыңлаучыларыбыз, телевизор караучылар беләләр инде без күп кенә яңа проектлар башлап җибәрдек. Елның башыннан бу инде безнең Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге ел дип игълан ителү белән бәйле рәвештә булды. Республикабызда яшәүче төрле халыкларның гореф-гадәтләре турында традициялар киләчәкнең нигезе тапшыруында сөйләнелә. Татарстан радиосының соңгы елларда зур уңышка ирешкән тагын бер җимеше Татарстан авазы интернет кушымдасы. Татарстан радиосы ул гади генә радио түгел, ул буыннар алмашы. Татарстан радиосына килгән кеше эшен яратканнарын әйтәм. Монда төпләнеп кала һәм бик озак эшләр. 48 ел элек студент чагымда радио тупсасын атлап кергәч, ул вакытта без Горький урамында идек. Андагы һәр кеше миңа илаһи күренә иде. Һәм мин аларны шул кадәр хөрмәтләп, бүген дә шуннан да илаһи булганнар икән дип искә алам. Татарстан радиосы үткәнен онытмыйча, бүгенге вазгыятьне аңлап, киләчәккә юл яруын дәвам итә. Ойзилә Батырханова, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.